Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Бүгенге чыгарылышның төп темалары хакында кыскача. Зей делегациясы быел да Казан Сабан туенда катнашты. Активный участник школьных, муниципальных, республиканских мероприятий. Зейдә район күләм чыгарылыш кичәсе үтте. Шәһәрнең гаражлар җәмгыятендә янгын чыкты. Зейлеләр быелда Казан Сабан туенда катнашты. Спортчылар, җырчылар, кул эшләре осталарыннан торган делегация Зей районы хуҗалыгында башкала кунаклары өчен матур тамаша әзерләде. Башкаланың Мирный бистәсендә узган Сабан туенда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Район башлыгы катнашында 150 кешедән торган Зей районы делегациясе быел да Казан Сабан туен гөрләтте. Төп мәйданга керүгә үк республика районнарының традицион өй яны хуҗалыкларын чагылдырган мәйданчыклары төзелгән. Зей хатасы Ирактан ук үзенең бай купшы булуы белән бәйрәм кунакларын җәлеп итә. Татарстан рәисе дә Зей районы майданчыгында булды. Келәмдә көрәшчеләр бил алышканны Рөстәм Минниханов зур кызыксыну белән күзәтте. Когда соперник падает на грудь, это балл на один бросок. Вот, соперник упал. Сабан туе бәйрәмендә Зей мәйданчыгыннан халык бердә өзелмәде. Татарстанлылар гына түгел, илебезнең башка төбәкләреннән килүчеләр дә үз итте безнекеләрне. Гореф-гадәтләребезне тасвирлаучы, районыбызның якты йөзен чагылдыручы экспонатларга бай булды ихата. Махсус урында кызлар кыстыбый пешерү осталыкларын күрсәтеп, кунакларны милли ашларыбыз белән сөендерделәр. Үзебезнең районның 22 поселениянан кыстыбыйларын алып килдек. 22 төрле начинкалар белән бүген сыйлыйбыз. Сабан туе мәйданында шын авыл үйләрендәге кебек ягылган мичтә коймак пеште, самавыр кайнады. Зей кызлары әзерләгән чәй өстәле яныннан шын бәйрәм рухы сизелә иде. Көн дәвамында сәхнәдән Зей үзешчәннәренең ямьле җырлары яңгырады. Татарстан халкы ел буена көтеп алган бәйрәмнең минутын да бушка сарыф итмичә рәхәтләнеп күңел ачты. Заинский район тоже привели нас в восторг. Во-первых, очень весело, во-вторых, организованно, в-третьих, вкусно. Я купила себе сувенир. И мы из Приволжского района вот знакомимся с местными и фермерами, и мастерами ручной работы, и получаем удовольствие от этого. Зей төбәге җырчылары Виталий Агапов, Ясмин, Айдар Сөләйманов үзләренең матур җырлары белән бәйрәм кунакларын сөендерде. Зей хатасы башка район мәйданчыкларыннан шын мунчасы белән дә аерылып торды. Менә инде 3нче ел рәттән Зей районы Казан халкын һәм Татарстанлыларны үзенең мунчасы белән сөендерә. Бирегә күп кешеләр карарга керә, булай гына карап чыгалар һәм шулай ук чабынып чыгалар. Монда бөтен шартлар тудырылган өйдәге мунча. Бар яктан уңган һәр тармакта алдынгы Зей районын күпләр белән. Халыкның матур эшләренә сокланалар, шуңа да республика күләм чараларга чакырып кына торалар. Үзебездә дә еш узалар. А республика Сабан туенда катнашу үзе зур дәрәҗә. Мы с 15 года участвуем в организации Сабан туи города Казани. Здесь, в поселке Мирном, Березовой роще. Из года в год что-то добавляем. Но фишкой нашего района, нашего подворья всегда была, значит, традиция многонациональности. Это и Крешинские подворья, и татарские, и русские подворья. Бәйрәмнең төп өлеше тынычлык бистәсенең үзәк мәйданында дәвам итте. Меңнән артык артист җир кешесенең авыр хезмәтен сәхнәләштерә. Халкыбызның бай традицияләрен тасвирлый. Бәйрәм кунакларының милли киемнән булулары да күзгә ташлана. Үзенә күрә матурлык өсти. Менә шулай матур һәм күңелле узды Казан Сабан туе. Зейлеләрнең зур әзерлек белән килүен җитәкчелектә югары бәяләде. Бу үзе зур тырышлык дигән сүз. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зур сынаулар узган чыгарылыш класс укучыларының туган мәктәпләре, яраткан укытучылары белән саубуллашыр көннәре җитте. Быел районда 133 укучы 11-459 бала 9-сыйныфны тәмамлады. Үзәк мәйданда узган чыгарылыш кичәсеннән безнең репортаж.
Зейнең 130 чыгарылыш сыйныф укучысы тормышында истәлекле онытылмаслык матур мизгелләр. Алар 11 ел буе белем алган туган мәктәпләре, яраткан укытучылары, сыйныфташлары белән саубуллаша. Имтихан алдыннан була торган йокысыз төннәр, борчылу, дулкынланулар барда артта хәзер. Олы тормыш юлына аяк басучы укучыларны истәлекле көннәре белән район башлыгы да тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Мәктәптә алган белемнәрегез, аралашу тәҗрибәгез сезгә киләчәктә тайпылмыйча, авырлыкларга бирешмичә, сайлаган улы тормыш юлыннан атларга булышачак дип ышанып калабыз. Фән нигезләрен үзләштергән егет-кызлар аларның әти-әниләре мәйдан уртасына чакырыла. Район башлыгы 21 чыгарылыш сыйныф укучысына укудагы аерым уңышлары өчен алтын медальләр, алтын фонд статуэткалары, рәхмәт хатлары тапшыра. Для награждения приглашается Сахабутдинов Айдар Азатович, выпускник Заинской школы номер 2. Его мама Люция Расиковна и папа Азат Альбертович. Айдар – активный участник школьных, муниципальных и республиканских мероприятий. Участник и победитель первенства республики по хоккею. Спортта мәдәният өлкәсендә уңышка ирешүчеләрне илебезнең патриот укучыларын да аерым хөрмәтләделәр. Чыгарылыш кичәсе гадәттәгечә мәктәп вальсы белән төгәлләнде. Как миг здесь пролетели года. Адилә Бөрханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. Чыгарылыш сыйныф укучыларының дәүләт имтиханнары артта калды. Узган атнада районның 10 мәктәбендә чыгарылыш кичәләре үтте. 6-нчы мәктәпне быел 26 укучы тәмамлады. Егетләр кызларга аттестат тапшыру чарасында район башлыгы да катнашты. Зейнең 6-нчы мәктәбендә шатлыклы да, моңсу да булган чыгарылыш кичәсе. 11 ел буе тырышып укыган укучылар өлгергәнлек аттестаты ала. Биредә быел мәктәпне 26 укучы тәмамлый, шуларның 8-е алтын медаль ияләре. Мәктәп җитәкчелеге район башлыгы укучыларга матур киләчәк теләп, әти-әниләренә рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Ваши успехи сегодня это стабильность и процветание нашего района, нашей республики и нашей страны завтра. Вы будущее и надежда Заинского района. Чыгарылыш класс укучыларын әти-әниләре дә тәбрикләде. Бәйрәм чарасы матур чыгышлар белән үрелеп барды. Имтиханнар артта калды. Хәзер укучылар алдында киләчәккә һөнәр сайлау бурычы тора. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейнең политехник көллиятендә дә чыгарылыш кичәсе узды. Уку йортын яхшы билгеләргә тәмамлаган студентларга тантаналы шартларда дипломнарны район башлыгы үзе тапшырды. Безнең иҗат төркеме дә кичәдә булып кайтты. Зейнең политехник колледжында тантаналы чара. 132 студент төрле белгечлекләр буенча документ ала. Шуларның 19-ы кызыл диплом. Район башлыгы да уку йортын тәмамлаучы студентларга хәер фатихасын биреп, киләчәккә уңышлар теләде. Всегда в школе уж говорим: добро пожаловать в взрослую жизнь. Конечно, она еще не совсем взрослая, когда выпускаешься из школы. А вот когда выпускаешься из учебного заведения, где ты получил специальность, конечно, это во взрослую жизнь. Максим Саврушев та бу көнне диплом алды. Тракторчы һөнәрен үзләштергән. Хәзер исә авыл хуҗалыгы тармагында эшләү өчен белемен арттыру бурычын куйган. Что-то немножко пустота, как будто. Вот что-то не хватает, как будто. Вот все это время надо было, на учебу, занятость. А тут как-то освобождается, надо заполнить это все равно. Пойти в институт. Мы очень рады, гордимся этим. В течение учебного года ребята активно принимали участие в различных мероприятиях различного уровня, показали хорошие результаты. Алдагы тормыш яшь белгечләр кулында, аларның һөнәри әзерлегенә районның киләчәге дә бәйле. Шуңа да бүген һөнәри белгечлек турындагы дипломга ия булган белгечләргә район киңлекләрендә тормышта үз урыннарын табуларын телисе килә. 25 июнь яшьләр көне уңаеннан Зейнең үзәк мәйданында бәйрәм чарасы узды. Кызыклы һәм мавыктыргыч чараларга бай булды программа. Яшьләр көненнән безнең репортаж. Бер мәйданда яшьләр биергә өйрәнә, икенче якта ретро автомобильләр күргәзмәсе белән кызыксына. Менә шундый күңелле һәм мавыктыргыч чаралар белән үтте Зейдә яшьләр көне. Кич дәвамында төрле мәйданчыклар эшләде. Тамаша кылу гына түгел, рәхәтләнеп мастер-классларда да катнашу мөмкинлеге булды. Что не надо забывать свои корни, даже если ты катаешься на электрическом самокате, то что это все так важно в наше время, потому что много забывается и всякие традиции, все, что надо помнить, я думаю.
и ценить. Сугышчан Дон музейында махсус хәрби операциядә булган егетләргә ярдәмнәр әзерләргә өйрәнергә мөмкин булды. Кызлар маскировка шелтәре, кородуш ясау серләренә төшенделәр. Бу мәйданда спортның экстремаль төрен үз итүчеләр җыелган. Бәйрәм кунаклары велосипедларда махсус каршылыкларны үтү буенча ярышны да кызыксынып карады. Пасечник Ангелина Николаевна. Яшьләр көне районыбызның тырыш һәм актив яшьләрен хөрмәтләү белән дәвам итте. Район үсешендә тырышлык күрсәтүче егетләр-кызларга яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Төп сәхнәдә шәһәр халкы өчен концерт программасы оештырылды. Кич буе бәйрәм кунаклары өчен Квартал Тюнс рэп группасы Стези төркеме чыгышлары яңгырады. Всем молодым желаем позитивного, прогрессивного развития, чтобы каждый находил свою стезю, чтобы развивался творчески, физически, в любом направлении, в котором он может и думает, что он достигнет успеха. Одилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. Ел башыннан районда 80-нән артык янгын очрагы теркәлгән, шуның 17-сендә шәхси хуҗалык корылмаларында ут барлыкка килгән. 27 июньдә Зейнең бер гаражлар җәмгыятендә янгын чыга. Вакыйга урыныннан безнең репортаж. Бүген иртән Зейнең Путник гаражлар җәмгыятендә ут чыга, биредә шуп янган була. Тиз арада килеп җиткән янгын сүндерү хезмәтләре утның күчүенә юл куймый. Личный состав приступил к тушению. Оба хода работают со стволами. Подали 2 ствола. Сейчас уже произошла локализация, придет проливка. Янгын сәбәбен ачыклау буенча тикшерү эше бара. Зейнең юхиди хезмәткәрләре юл йөрү кагыйдәләрен бозучы машина йөртүчеләрне ачыклау максатыннан юлдан баручы транспорт чарасын туктатып тикшерде. Тикшерү нәтиҗәсендә 5 шоферның кагыйдә бозуы ачыкланды. Зейдә юхиди хезмәткәрләре тарафыннан чираттагы тоннель операциясе үтте. Билгеле бер вакыт аралыгында барган тикшерүдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 5 очрагы теркәлде. ОСАГО иминияте таләпләренә туры килмәгән 2 куркынычсызлык каешын эләктермәгән 2 автомобиль йөртүче тоткарланды. Машина йөртү таныклыгы булмаган килеш йөргән 1 шоферга штраф салынды. Бүгенге чыгарылыш шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Шулай ук район газеталарына язылу кампаниясе дәвам итә. Зей яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, тизрәк Зей фуклары һәм Новый басмаларына язылып калыгыз. Мин сезнең белән сау буллашам. Сау сәламәт булыгыз.